Сәлем дуслар! Эфирда яшь талантлы башлаучыларга зур сәхнәгә юл бирә торган яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Тышта җәй, кояш, эссе. Күпләрне кызу көндә бер генә сорау борчый. Ничек бу эсселек белән көрәшергә? Кадерле тамашачылар, сезгә хит парадыбызның резидентларыннан киңәшләр тәкъдим итәм. Киттек. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле без бүген бер резидентыбыз белән саублашырга мәҗбүр. Кем бүген хит парадтан китә икәнен ачыклар өчен игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Күңелем туңган чакларда җылытасың назы биреп, бәгыремне сагыш ителсә, эртәсең гөлгенә сөеп, язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Язмышы язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Яшьлек тавышы тапшыруында өр-яңа резидент. Аның тормышы хит парадта озын гомерле булсын дип теләсәгез, аның өчен тавыш бирергә онытмагыз. Her yıl sayın kile doğan günler, yıllardan yıllar öteler. Doğan günler eşitkeş bizde şulay, koygırabız ömür ötkenige. Yaşa bugün yazgı gülü gibi, sağınabız ötken her bir yana, in kadirli yaşlık yılların, izlep tabıp bulmaz öteğimi. Atlanmaz öteken yolların, ömür uzadıyıp ökenmesin, ötken ömür akan su kebek. Sağınmasın ötken yaşlıgını, yaşa bugün yazgı gül gibi. Kilsen eli tağın tuğan günler, ümitlenip yaşık her yılda. Bəxtləri kilsin gitsin sağış, izgiliklər qalsın күңелдә. Ötken ömür akan su gibi.
Яшә бүген язгы гөл кебек Сагынма син үткән яшьлегеңне Яшә бүген язгы гөл кебек Хәзер Муртазиннар гайрәсеннән иссидән саклану кагыйдәләре. Беренче кагыйдә. Көненә 3 тапкыр су керер өчен йортта бассейн ясагыз. Икенче кагыйдә. 5 литр шишмә суын эчегез. Өченче кагыйдә. Яшелчә һәм 7 кило тундырма ашагыз. Дүртенче кагыйдә. Эшләпә киеп йөрегез. Эшләпә булмаса, әрекмән яфрагы да ярый. Бишенче кагыйдә. Ак кием киеп йөрергә һәм соңгысы җәй буе TMTV карап ятырга. Менә дигән кагыйдәләр язып алыгыз, дуслар. Һәм Муртазиннар гаиләсе өчен тавыш бирегез. Яшын булып кабындың балкыттың нурларыңны Икәү бергә атлыйк әйдә тирәле кулларыңны Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Ал хисләрнең олысын Назлы сөю утларында янык әйдә барлашып Сакландырып бар җиһанны, бар дөньяны шаулатып Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Ал хисләрнең олысын Бакчамдагы чәчәгем син мәңге сүнмәс нурыңа син Гомер юлын узган чакта Ходай биргән ярым син Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Ал хисләрнең олысын Ал хисләрнең олысын Наз тулы күзеңә карыйм да Дыям күңелең җылысын Ташкынлы мәхәббәт бүләгем Ал хисләрнең олысын Ал хисләрнең олысын
Эльвира Ракиповның фикере буенча, дөньяда бар нәрсәдән мәхәббәт саклый, хәтта эсседән дә. Ләкин эссе көндә баш киеме бер дә комачаламас дип уйлыйм. Шулай ук Эльвирага сезнең тавыш бирү комачаламас. 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 039 кодын язып җибәрми калмагыз. Сезнең ярдәмегез безнең резидентларга бик кирәк. Uzak kurmi dursam күңелеме тула, Кошар куштай жаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Қадірләп яшибез, йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, қадірләп яшибез. Йөрәкләрнең түреләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Әни бәгърем диеп, кирәк һәр чак әйтер сүз.
Марсель Зайдуллин фикри буенча, иссидән салкын лимонад, шляпә яки кепка саклый. Җәй тиз үтә ул. Кадерен белеп, рәхәтен күреп калый. Ди Марсель. Аның синсез дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш дип башлап 044 кодын язып җибәрегез. Нишләп киттең син миннән, сагыш итеп көннәремне, шул чәчәккә күмәр идек мәхәббәтнең гөлләрен. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамы, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Сен минем йөрәк парасы, татлы шикәр, ширбәтем, эзләп бит үзәгем синсез, тоймыйм сихри ләззәтен. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Якты язым, татлы назым, кайнар сөю, шәлкәмен, иксендердең, сөюшәмен, мәхәббәт мизгелленең. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Йөрәгемне бит синсез биләп алды ак томан. Синсез яшәү бик авыр, онытылмыйсың һаман. Кавыштырсын иде безне язмыш. Киләсе резидентыбыз Раилә барлык тамашачыларга киң ачык төстә киемнәр киеп йөрергә киңәш итә. Аннары яшел чәй эчегез ди. Раиләнең сүзе буенча бу чәй организмга яхшы тәэсир итә. Аның көтеп алдым җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш дип башлап 042 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Хушлашырга бер сәгать йыладым кулларыңда. Син мине бер юаттың күзләремә насалып. Сөю хакына гына көтеп кал сине мине. Әй вакыт сабыр ит син китмәле. Ишегемне ачып кер, туктама шакыма. Каршыма чыгармын мин тынгына, тынгына. Әллә инде төшмикән минем уй балачак, сине кай
Ленур Ихсанов, мәсәлән, жәге іссіден кондиционер һәм салқын су ярдәмендә құтыла. Һәм сезгә дә әлеге ысулны киңәш итә. Шулай ук мөмкинчелек булса, су керегез, ди Ленур. Шуңа күрә, дуслар, тапшыны қарап, бөтенегездә дусларыгыз белән су керергә барыгыз. Һәм әлбәттә, Ленур өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номері тавыш 040 коды. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма, үз теленнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында, әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне, син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәммәбез бердән. Татар теле татар дип сөйләргә бар синең хакларың, һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында, сана бетәрлек түгел, саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле туган телең синең, татар йөрәге синдә. Узган атаның премьерасы хит парадыбызның лидері болсын деп теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 048 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Яки TMTV каналының официаль төркемебездә тавыш бирегез. Әсседән кытылу ысулларына килгәндә, президентларыбызның фикере буенча бар итек салкын якларга китәргә кирәк. Бик кызык һәм шәп киңәш. Сине бары сине сөем, күз алдымда тора сүрәтең. Янарыңа барып кышар идем, әгәр җитсә шуңа кыдрәтем. Көтмәгәндә сине очраттым мин,
Bilmedim bit seni süyesin Yaratam şul seni hıyal kızı Hilesini şunday kurresin Kütmegen de seni ışrattım min Bilmedim bit seni süyesin Yaratam şul seni hıyal kızı Hilesini şunday kurresin Şulay көтәм сине Ұшырарсың дейп бар юлымда Сағындым шул сихри күзләріңне Ұнтыйғалы әйдә барында Көтмәгәндә сине ұшыраттым мин Білмәдім бит сине сөйәсен Яратам шул сине хыял кызы Килә сине шундый күрәсем Көтмәгәндә сине ұшыраттым мин Bilmedim bit seni süyesin Yaratam şul seni hıyal kızı Hile seni şunday kurresin Uçraşmabız belki bir kayşanda Görüşmebіз ortak yollarda Tek seni unutmam hıyal kızı Yuvalsang da әллә кайларда Көтмәгәндә сине ышраттым мин Белмәдем бит сине сөйәсен Яратам шул сине хыял кызы Килә сине шундый күрәсем Көтмәгәндә сине ышраттым мин Белмәдем бит сине сөйәсен Яратам шул сине хыял кызы Килә сине шундый күрәсем Uçraşırбыз дип өметләнеп яшим Синең белән айлы кичләрдә Тик син китмә зинһар хыял кызы Яши алмам синсез хишләрдә Көтмәгәндә сине очраттым мин Белмәдем бит сине сөйәсен Яратам шул сине хыял кызы Килә сине шундый күрәсен Көтмәгәндә сине очраттым мин Bilmedim bit seni süyesin Yaratam şul seni hıyal kızı Kile seni şunday kurresin Bilmegende seni ışrattım min Bilmedim bit seni süyesin Yaratam şul seni hıyal kızı Kile seni şunday kurresin Güzel Mahmutova зонтикны икенче төрле итеп кулланырга киңәш итә. Ягъни яңгырлардан саклану ысылу кебек түгел, эсседән һәм кояштан саклану ысылу кебек. Рәхәт тә инде күләгә һәр чак синең белән булачак. Миңа калса бик шәп киңәш. Кулланмыйча калмагыз һәм 1320 номерына тавыш 045 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Сезнең тавышлар бирү ярдәмендә 3нче урынны яулаган җырны экраннарыгызда каршы алыгыз. Birgen gazizeniyen Sabır dolu senin күңелең Ni kaderli yaxşılık kılsam eşelesem de güle bitir almam sina ömürge Rəhmətəmin sınatmadım tırmışda Sığar kanatlı kuş bulup uçsağıda İrettin bizini гаделlikке yaxşılıkka Sığılmadın seni kaygı sağıştan Күпне бір шух әсретлер күрген Сенің әни
süzü biremin min şadlık bilen tulur günlerin Rəhmətəni sınatmadın tırmışda Sığar qanatlı quş bulub uçsaq da İyrətdin bizini qədillikə yaxşılıqqa Sığılmadın seni qayğı sağışda Yüreğimde bulğan suyulerim Zor hürmetim sina hemiyin Yaktı kuyar sünnemesim ayak seni bezinin işin Özün bulsun hemi ömürün Rəhmətənin sınatmadın tırmışda Sığar qanatlı quş bulub uçsaq da İyrətdin bizini qədillikə yaxşılıqqa Sığılmadın seni qayğı sağışda Rəhmətənin sınatmadın tırmışda Sığar qanatlı quş bulub uçsaq da İyrətdin bizini qədillikə yaxşılıqqa Sığılmadın seni qayğı sağışda İyrətdin bizini qədillikə yaxşılıqqa Sığılmadın seni qayğı sağışda Sığılmadın seni qayğı sağışda Миләүшә Хуҗинаның сүзе буенча, җәй көнне иссидән бары тик бер әйбер генә саклый. Салкын душ. Килешмичә булмый инде. Аның фикере белән килешәбез. Һәм 1320 номерда тавыш дип башлап 043 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Икенче урын иясе котлыйбыз. Син бик типкән йөрәгемне
Хит парадыбызның игезәкләре Венера һәм Регина Ахмеровалар өчен иң мөһиме иссекендә башлык киеп йөрү. Һәм әлбәттә күп итеп су эчәргә. Ләкин салкынны түгел, авырып китәргә мөмкин. Кызларның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш 046 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Хит парадыбызның лидеры, сез сайлаган җыр, каршы алабыз. Kızlarım ılıklarım deyip bizge korap şotlanıgan İrke güllerim minem deyip süyenigen hem kuanıgan Bolaşak hatireleri neney bilen beylenigen Nene bugün şular barısı Mağla jırga eylenigen Bir mong bulup, bir jır bulup Sineyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Bir mong bulup, bir jır bulup Sineyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Sin bulmasan deneneyim Мәңгіге син yürekte Tuğani hem tuğan igiz Soğundıra yürekte Derezden qarap turgan Keşlerge de kiresin Bezning sini yuqsılganı Ellemiken bilesin Bir mong bulup, bir jır bulup Sineneyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Bir mong bulup, bir jır bulup Sineneyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Sin üretkendi galarını Biz көңілде yürtebіз Sinin kеңешlerini tatып Gımır yolun ötebіз Tınış yıklan eneyimiz Sin yürekinin türünde İn yoktu bir yıldız bulup Sin көңілінің көгенде Bir mong bulup, bir jır bulup Sineneyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Bir mong bulup, bir jır bulup Sineneyim көңілде Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Бірге bulgan matur şoqni Isке olabız bugünde Шулай резидентларыбызның кеңешләрен тыңлап, тапшырыбыз ахырына да җитте.
Әлеге киңәшләр сезгә кызу җәйге көндә ярдәм итәрләр дип ышанып калабыз. Һәм сезнең тавышларыгызны көтеп калабыз. Исегезгә төшерәм. Моның өчен бары тик 1320 номерда яраткан резидентларыгызның кодын язып җибәрергә кирәк. Актив булыгыз. Яшьлек тавышы хит парадында бары тик сез хәл итәсез. Ә мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән сау булашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.